Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Ажиотаж дәвам итә. Шаулар COVID-19-дан күпләп вакцинация ясата башладылар. Шаулар табигатьне саклап чыкты. 30-нчы комплекста эшләүчеләр ишек алдындагы каеннарны кисерләр дип борчыла. Көтеп алынган ремонт Вахитов проспекты тукталышындагы күпердәге баскычларны реконструкцияләүгә керештеләр. Статистика мәгълүматлары буенча, соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 51 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шаулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 12 яңа очрагы теркәлде. 15 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23098 очрагы билгеле. Аларның 20662 терелгән, 41 узган тәүлектә. Шаулар исә COVID-19-дан күпләп вакцина ясата. Күп кенә шәһәрдәшләр прививкага дәүләт хезмәтләре порталы аша языла, әмма көтелгән вакцинаны ясата алмый. Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгында яңа партия юлда дип хәбәр итәләр. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Буатнада шәһәрдәшләр дәүләт хезмәтләре порталы аша язуларына карамастан вакцина ясата алмауларына зарлана. Ажиотаж арта, прививка ясарга теләүчеләр көннән-көн күбәя. Ихтыяҗ тәкъдимне узып китте һәм вакцина бөтен кешегә дә җитми. Әмма хәл яхшырак, күп кенә шифаханәләрдә проблеманы хәл иткәннәр инде. Второй раз иду на прививку, знаю, что надо делать людей, чтобы поменьше болели люди. Ну и самим, куда выехать на отдых, все равно придется это делать. Ну и для работы, как говорится, надо. Все равно надо. Сегодня пришли, сделали второй компонент вакцины «Спутник Ви», гам-ковид-вак. Вот, первый перенесли нормально, первый день температура была 37,2, потом все нормально, никаких, небольшое уплотнение вместе укола. Вот. Так, в принципе, все хорошо. Прививку делаю второй раз. Гам-ковид-вак. Делаю повторно, все нормально. Первая прививка прошла прекрасно, никаких, ни температуры, ничего не было. Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгында шаулда вакцина җитмәү проблемасы чыннан да булды дип аңлаттылар. Якын арада шәһәргә 3нче вакцина Ковивак кайтачак. Ул Россиядә Чумаков исемендәге фәнни тикшеренүләр үзәге тарафыннан эшләнгән. Ковивак поступит в небольшом количестве. Вакцины будут прививать граждан из листа ожидания. Записаться в лист ожидания можно по телефону через регистратуру. Номера указаны на сайте лечебного учреждения. Также по номеру 122. Вакциналар барысына да җитә дип тынычландыра табиблар. Чираттагы Эпивак Корона һәм Спутник Ви партиясе юлда инде. Лилия Гатина, Артем Колесов, яңалыклар. Парковка яисә яшеллекме 30-нчы микрорайонда яшәүчеләр үз ишек алларындагы каеннарны саклап калырга тели. Шаулар безнең ишек алды республика программасын гамәлгә ашыру кысаларында агачлар киселер дип борчыла. Урынга хәбәрчебез чыкты. Шаулалылар түземсезлек белән ишек алдындагы үзгәртеп коруларны көттеләр. Әмма барсы да план буенча гына бармады дип белдерә Тамара Руднева. Юллар, парковка, балалар мәйданчыгы булар барсы да әлбәттә кирәк. Әмма эшләр агачларга зыян салмыйча гына башкарылса, тагын да яхшырак булыр иде. Деревья растут десятилетиями. Мы очень много стали думать о машинах, куда и как их припарковать. И это да, это веление времени, безусловно. Дома строились не учитывая, сколько будет в каждой семье машин. Но не надо в то же время наступать так агрессивно на природу. Это большая, огромная проблема, потому что все забывают об экологии, о здоровье. А об этом нельзя забывать. Ишек алдындагы юл тар, юл өлешен киңәйтергә кирәк ди халык. Әмма алтын уртаклык табылсын иде. Парковканы да ясарга, агачларын да сакларга кирәк. Может быть, даже кустарники какие-то впоследствии здесь подсадить на этих территориях, где будет сделано. Да, мы же все равно и люди выйдут и будут делать это. Сохранить вот эти вот деревья, они никому не мешают. Вот убрать вот это косое дерево, пожалуйста, забетонировали, вот вам стоянка. Она прямо просится. 30-нчы комплекста төзекләндерү эшләре безнең ишек алды республика программасы кысаларында гамәлгә ашырыла. Халык агачларны кискәнче проектка төзәтмәләр кертергә өлгерерләр дип өметләнә. Да, деревья очень жалко. Ну, мы уже как бы находим компромиссы, где можно оставить, где что-то будем замещать. На площадке 3013 мы убрали 5 тополей, посадили 7 елей. И это благодаря депутату Горшкову Алексею Николаевичу.
Теперь, значит, он нам пообещал осенью дать еще деревья, сколько мы запросим, да, мы составим, что нам надо. Республика программасы вакилләре аңлатканча проблема турында алар беләләр. Хәзер аны хәл итү белән шөгыльләнәләр. Шул ук вакытта проектны гамәлгә ашыру башланганчы шәһәр башкарма комитеты һәм халык белән килештерелә. Тәкъдимнәр һәм дәгъвалар белән чалылылар 8-827-20-20 телефоны буенча кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итә ала. Лиана Багавиева, Розалия Фахриддинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Күпердәге баскычларга ниһаять игътибар иттеләр. Вахитов проспекты тукталышында Мишаллы халкы берничә ел дәвамында зарланган баскычларны реконструкцияләүгә керештеләр. Хәзер эшчеләр иске конструкцияны сүтеп, цемент катнашмасы салалар. Мәскәү проспектындагы күперләрне 2017 елда төзекләндергәннәр. Эш планына стеналарны буяу, киртәләрне ремонтлау, яктыртуны алыштыру кертелгән була. Баскычлар кытычкыч хәлдә булып, алар буенча йөрү куркыныч булса да, баскычлар реконструкция исемлегенә эләкмәгән дип белдерә шәһәрдәшләр. Они обвалились уже все. Вот здесь варили неделю. Все по новые уголки и все. Ну так-то они нормальные, ходишь нормально, все. А раньше-то были, да, убитые. Так на каждом, да, на каждом мосту, и там, и на Хасан-Туфана, посмотрите, там ведь вот так и проволока торчит, и эти уголки, которые обрамляют ступеньку, тоже торчали. Очень опасно было. Но неаккуратно сделано. Неаккуратно сделано? Неаккуратно. А что конкретно не нравится? Ну вот смотрите, брызги, вот это вот, разве это дело? Әлеге ремонт эшләре Вахитов проспекты тукталышында гына алып барыла. Монда иң проблемалы баскычларның берсе. Ярыклар, китекләр, тигезсезлекләр, кыш көне чалалар бирдә күп тапкырлар егылып имгәнгән һәм җәрәхәтләр алган. Вазгыятны аңлату өчен без автомобиль юллары предприятиесенә мөрәҗәгать иттек. Безгә ремонт эшләренең планнан тыш алып барылуын аңлаттылар. Баскычларны шәһәр халкының күп санлы үтенечләре буенча өлешчә ремонтларга карар кылынган. Те старые разбираем и потом уже литым асфальтом заливаем. Литым асфальтом почему заливаем? Потому что если бетоном залить зимой, мы же противоскользящие реагенты применяем. Соль, бетон съедает. Поэтому асфальт она более прочная и она выдерживает. Мәскәү проспектындагы күперләрдә калган баскычлары ремонтлау әлегә планлаштырылмаган. Күперләр һәм баскычлар канәгатьләнерлек хәлдә шәһәрдәшләрдән шикаятьләр юк дип белгиләп үттеләр автомобиль юллары предприятиесендә. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шалуда беренче тапкыр дроннарда ярыш үткәрәчәкләр. Орион яшьләр үзәге базасында майданчык оештыралар. Анда теләүчеләр үзләрен квадрокоптер пилоты ролендә сынап карый һәм өйрәтү трассасын уза алачак. Бу проектны тормышка ашыруга Шалалар 400 мең сумлык грант тотты. Орион яшьләр үзәгенең планнары гаять зур. Сайлау уздырырга һәм 30 кешедән торган пилотлар командасын төзергә кирәк. Моның өчен тренер табылган инде. Проектта катнашучылар бөтен Россия һәм округ ярышларына гариза бирергә планлаштырдылар. Мы закупим сами квадрокоптеры, на которых абсолютно бесплатно каждый молодой человек при желании сможет позаниматься данным видом спорта, потренироваться на базе молодежного центра в течение зимнего периода времени, где у нас будет построена досуговая площадка. И уже в июле следующего года здесь пройдет крупный фестиваль. Проектны тормышка ашыру өчен 7 спорт дроны сатып алырга кирәк. Шулар ярдәмендә пилот сәнгатен өйрәтәчәкләр дә. Ә инде киләсе елның июлендә зур фестиваль көтелә. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән кунаклар киләчәк. Ярышлар Чаллыда Гренада паркында узачак. Проект агымдагы елның октябрендә планлаштырылган. Анда теләгән һәркем катнаша ала. Бердән-бер критерий аларның яше 14-тән 35 яшькә кадәр булырга тиеш. Лиана Багавиева, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мен сезнең исегезгә төшерәм. Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирусны туктата алачакбыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Кадетская школа имени Никиты Кайманова объявляет набор на 2021-2022 учебный год. Школа с высоким уровнем дисциплины, стратегического планирования и управления. Обучение на основе военно-патриотического воспитания с широким спектром дополнительных образовательных услуг. Глазная клиника Газизовых, современная хирургия катаракты и глаукомы, лечение близорукости у детей. Набережные Челны, дом 1408, телефон 35 75 75.